Bu әкияттә мин кыз ролен башкарам. Минем исемем Камилә һәм бу вакыйга балалар бакчасында башланып китә. Бәләкәй балалар өчен, нәниләр өчен, гаилә өчен барыбыз өчен дә әзерлибез Мендәр әкияте дигән әкиятне сезне барыгыздан әлеге премьерда көтеп калабыз. Килегез. Мендәр әкияте шундый тылсымлы һәм бик тә колакка яңгырашлы, йомшак сүз. Uyanıp gitti. Çirkiyama valik bilip gidi. Hamdülegen torakatna Üstleri şirren Anımda bırşılmaz Kimdir туңдырма күрә, кемдер таулар, чишмәләр, күлләр күрә, кемдер елап уяна. Менә бу әкияттә дә шундый хатирәләр бар. Кемдер шул сорауларга җавап эзли. Minde başkalar gibi Без, хөрмәтле тамашачы, шул сорауларга җавап эзләрбез һәм табарбыз дип уйлыйм. Һәм без сезне нәни тамашачыларыбыз шушы могҗизалы сәяхәткә чакырып калабыз.